Hayırlı erте, ilning tüp телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Башкалабызның Пушкин мәдәни үзәге сәхнәсендә күрнекле татар шагыйре Хәсән Туфанның тормышы һәм иҗаты турында Ерак йылдыз яктысы дип исемләнгән спектакль рус һәм татар телләрендә тәкъдим ителде. Режиссеры Россияның атказанган артисты Рәшит Заһидуллин. Әлеге спектакльләрне күп кенә татар теле һәм әдәбияты укытучылары, студентлар, республиканың дәүләт советы депутатлары да карады. Спектакль төп геройның һәм аның тугры тормыш иптәшенең бөек мәхәббәте турында уйландыра. Аларның мәхәббәте бөтен спектакль аша уза. Ул Луиза ханымга да, Хәсән Туфанга да сынмаска булышкан. Әлеге спектакль республикабызның кайбер районнарында күрсәтелде инде. Бүген 3 февральдә татар телле версиясын Мөслим районының авыл мәдәният йортында тәкъдим итәләр. Ерак йылдыз якты спектакльнең татарча версиясы республика президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия гранты белән тормышка ашырылды. Bizning әтиләр, әниләр заманы, bizning дәүләт бикләүне. Аны хәтердә торак ишенә кушушы заман, аны яшәп утырасыз, кире кайтмасын диде. Күңел биреп карыйбыз, күңелләргә, йөрәкләргә үтеп, төшә торган шундый тарих инде. Менә бу тарихны өйрәнеп, күңелләрендә тирән эз калдырса, бик әйбәт инде. Быел Казанда Вишневский урамындагы үзәк китапханәгә капиталь ремонт ясалачак. Анда китап клублары очрашулары һәм әдәби чаралар узыр дип көтелә. Вишневский урамындагы үзәк китапханәдә коммуникацияләрне генә яңартып калмыйча, биналарны үзгәртәчәкләр һәм яңа стандарт буенча төзекләндерәләр. Моңа кадәр Казанда Кларацеткин һәм Мәүлитов урамнарында урнашкан китапханәләр ремонтланган иде. Аларны яңартканнан соң укучылар саны 2 тапкыр арткан, ә бирелгән китаплар саны 200 мең дәнәдән артып киткән. Нурлат районындагы Алсу балалар бакчасының сабыйларына экологик яктан чиста, агачтан ясалган конструкторлар бирелде. Әлеге бүләкне аларга Татнефть акционерлык җәмгыяте ясаган. Бүләк бирүчеләрнең нияте нәниләрне шәхес буларак үстерү һәм мөстәкыйль итү өчен уңайлы мөхит булдыру. Яңа модельле конструкторлардан сабыйлар нәрсәләр төзи? Алдагы язмада. Кеше төркемдә тәрбияләнүчеләр яңа биналарны теләп төзи, сәгатьләр буе уйный алалар ди тәрбиячеләр. Берәүләр кибет, икенчеләре йорт төзегән. Мин бигем туннель ясадым, йорт ясадым. Миңа реаль конструктор булсын. Бик Алсу балалар бакчасы Татнефтьнең киләчәк белән диалог проектына ачык конкурс нәтиҗәсендә сайлап алына. Учреждение белгечләре семинарларда катнаша, онлайн укулар уза. Нәтиҗәдә балалар бакчасының һәр квадрат метры балалар уйнына ярдәм итү, мөстәкыйльлекне, иҗатны һәм фикерләүне үстерүгә хезмәт итә. Алар балаларның кызыксынучанлыгын, фантазиясын байыта, күз аллауында үстерергә ярдәм итә һәм үзара дус, тату аралашып уйнарга өйрәтә. Бүләкләр төркемнәргә бүлеп бирелгән. Әзерлек төркемендә балалар катлаулы конструкциялар ясый. Мәсәлән, спорт стадионы, тимер юлы төзи. Проект бина эченнән урамга чыккан инде. Хәзер бакча җирлегенең һәр почмагы яки мәйданчыгы балаларны төрле яклап үстерү өчен җайланган. Без монда уйныйбыз. Без монда йөгерәбез. Балалар бакчасының тирәлегендә эш тематикада ясадык. Уртанчылар һәм зурлар мәктәпкә әзерлек төркемнәрен без юл йөрү кагыйдәләре темасына туры китереп ясадык. Әлбәттә, инде кичкенәләрне 1 яшьтән һәм 4 яшьлек балалар өчен экология темасы белән балалар үзләренең мәйданчыкларында уйныйлар. Татнефть конкурсында шулай ук алтын балык һәм кыңгырау балалар бакчалары да катнашкан. Аларга да шундый ук бүләкләр тапшырылган. Алия Галиуллина, Гөлназ Хәсәншина, Тимур Новиков, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы. 100дән артык уен коралларына икенче сулыш биргән. Мамадыш районында гомер итүче Рөстәм Гыниятов гармоннар төзәтү белән шөгыльләнә. Аның әлеге сәләте турында республиканың төрле почмакларында беләләр. Рөстәм Гыниятов сүзләренчә, бу эштә иң мөһиме музыка тоемлау сәләте булырга тиеш. Видео язма герое белән Илнур Юнусов та очрашып кайтты.
Рөстәм Гыйниятов чираттагы баянны төзәтү белән мәшгуль. Оста әйтүенчә, уен коралының берничә телен алыштырырга кирәк. Вакытлар узу белән алар күгәрә яки урыныннан күчә. Шул сәбәпле авазлар дөрес чыкмый башлый. Сюжет герое бу эш белән соңгы 20 ел дәвамында шөгыльләнә инде. Төзәтү өчен баян, гармон һәм тальяннар алып киләләр аңа. 20 ел эчендә 100дән артык уен коралына яңа тормыш бүләк иткән. Телләрне көйләгәндә махсус мобиль кушымтадан да файдалана. Рөстәм Шамил улы сүзләре bu işte en mühimi muzika tuyumlау сәләте булырга тиеш. Миңа бер кеше бер заманда бер абзый бер авылдан алып килде гармон, бер мастер ясады дейм аны. Алып килдем, уйнап карыйм, ул гел икенче төрле уйный. Гармон шикелле түгел, мин әйтәм нәрсә бу? Анасын шулай ишен ачып куйдым да, телләрен карыйм инде, настрой буенча барам. Ул тегене тавыш буенча ясамаган. Размер буенча килә, кыйлган булганда аның ише. Килә җип кыйган, шундый булып чыкты ул. Бүгенге көндә Рөстәм Гыйниятов үзе дә яшьләр белән уен коралларын төзәтү серләрен уртаклаша. Хезмәттәше Илназ Әгъзәмов еш кына киңәшләр сорап килә аңа. Мамадышта яшәүче ир-атның гармоннар төзәтә дигән исеме Сарафанлы радиошы Казан, Түбән Кама шәһәрләрендә Арча районында таралырга өлгергән. Әлеге төбәкләрдән аңа еш мөрәҗәгать итәләр. Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Мамадыш районыннан Татарстан яңалыклары өчен. Татарстан халкының 60% даими рәвештә физик культура һәм спорт белән шөгыльләнә. Соңгы 5 елда бу күрсәткеч 10%-ка арткан. Моңа Яшел Үзән районындагы Олы Яке мәктәбе укучылары да үзелешен кертә. Биредә бу көннәрдә ГТО билгесе өчен бик җитди көрәш бара. Ярышлар тантаналы рәвештә гимннардан һәм әлемләр күтәрүдән башланып китте. Бу юлы укучылар чаңгы юлында көчләрен сынап карый. Биредәге укучыларның күбесе даими рәвештә чаңгы спорты белән шөгыльләнә. Беренче старт һәм беренче җиңүләр. 9нчы сыйныф укучысы Илсаф Яруллин ел сайын чаңгы ярышларында катнашып җиңү яулый. Чувство хорош. Арылса да күңел күтәренке булгач сизелми. Чаңгыда шуы рәхәт, барысына да киңәш итәм. Олы Яке мәктәбенең физик культура укытучысы Илгиз Назыров әйтүенчә, чаңгы балалар һәм өлкәннәр өчен зур файда китерүче иң демократик спорт төре. Зима для нас очень желанна. Кышны без көтеп алабыз. Балалар салкыннардан, җилдән курыкмасыннар. Кышның ак, матур, көмеш карыннан файдаланабыз. Алда балаларны Россия чаңгы юлы һәм Олимпия чемпионы Ринат Сафин призына юбилей ярышлар көтә. Җиңүләр теләп калабыз. Эльза Ахмәтҗанова, Әлфия Мөхәммәтшина, Юлия Озерова, Андрей Лопатников, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән районы. Республикабыз районнарында елдан-ел яңа мәчетләр саны арта. Шундыйларның берсе Буа районының яңа Тинчәле авылында яңартылган мәчет кабат үз ишекләрен ачты. Рәүф исемен йөрткән Аллах йортына капиталь ремонт шушы авылда туып үскән республика финанс министры Радик Гайзатуллин ярдәме белән үткәрелгән. Сөкләндерү эшләренең нәтиҗәсен Буадагы хәбәрчебез Алсу Самигуллина да күреп кайтты. Аллаһу әкбәр. Яңа Тинчәле авылы халкы яңартылган мәчеттә беренче җомга намазын укыды. 2008 елда сафка тапшырылган иман йорты яңарыш этабын узды. Төзекләндерү эшләре бинаны тулаем кылычлый. Инде керә торган фатной группа кергәндә ишекләрне авыштырып, идәннәрне яңадан заливайт итеп, менә яңа кавырлар куеп, ишекләрне алыштыру, стеналарны буяу, электр системасын яңадан капиталь карап сыгу, отопленияны яңадан карап сыгып, инде водопроводларны бөтенесен, канализацияларны карап, инде менә бу бөтен инде эшне яңа баштан башкардык. Рәүф мәчетенә капиталь ремонт Радик Гайзатуллин ярдәме белән башкарыла. Дини бинаны төзетүче дә ул үзе. Мәчет аның туган нигезе янында урнашкан. Моннан 15 ел элек май аенда аның манарасы куела. Июльдә иман йорты ишекләрен ача. Аллаһ Тәгалә йортын төзегәндә, Аллаһ Тәгалә әйткән бит ул: "Әгәр дә сез миңа карата бер адым ясагыз, мин сезгә 10 адым ясармын" дип. Мин аны бу төзелеш вакытында бик каты күрдем, үз күзләрем белән аңладым, чөнки дөресендә бу төзелеш, бу мәчет 1-3 ай эчендә төзелеп бетте и сыйфатлы иттереп эшләнде. Мәчеттән кеше изелми, 5 вакыт намаздан тыш дин дәресләре дә бирелә.
Укуларда инде безнең иң беренче инде шәкертләребезгә инде араб теленең графикасын өйрәтү иң беренче. Нисәгә кирәк? Алып Коръәнне укырга өйрәнү. Шул алган гыйлемнәр белән гыйбадәт кылып яшәргә. Иманлы авыл, нык авыл. Тинчәледә бүгенге көндә Рәүф мәчетеннән тыш тагын бер иман йорты эшләп килә. Бу халыкның динле икәнлеген тагын бер кат раслый. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны җомга вәгазы белән дәвам итәбез. Бүгенге тема мал-мөлкәткә багышлана. Сүз гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллинга. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Җамаат, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Быел, әлбәттә, күптән әти-әниләребез киткән, төп өйдә абыем калды. Олы абый 20 яшькә миннән олырак. Һәм бу елны Аллаһ Тәгалә алып китте. Яшь килеш, әле пенсиясында күрмәгән китте. Төп өй. Төп өйдә хәзер килен малайы белән. Хәзер башка абыйлар да бүлешә башладылар. Һәм шунда вага сөйләгәндә ул бер төрле икән. Үзең шушы халәткә эләккәч, ул башкача. Шуңа күрә җәмәгать, хөрмәтле әти-әниләр, сез исән чагында менә кемгә күпме нәрсә бүләк итәбез, тапшырабыз дип, аны кагаз рәвешендә язып, нотариус белән бергә хәл итеп бетерегез. Чөнки әле сез әни исән чагында балалар талашмый, чөнки әни бар, улым, кызым дип әйтүче бар, әни әти киткәч әйтүче юк, шайтан бар, кытырта башлый, киленнәр бар, туганнар бар, кытырта башлыйлар. Шунда җәмәгать исән чагында калдырсак ин хәерле. Әйе, әлбәттә, һәр нәрсәне уйлап бетереп булмый. Әгәр дә без исән чагында бөтенесен бүлмәдек, теге язып кына түгел, аны яшереп кына, бөтен балаларны җыеп, кызым, улым, менә ул төпчек, анарга калдырабыз, ул безне карый, сез бөтенегез ризамы? Исән чагында менә бөтенсе бергә сәр булып калмасын. Яни риза, һәм шунда кагаз язып, кулларын куйдырып, хәл итеп бетерергә язсын. Әйе, исән чагында аны ясап булмады. Хәзер калдылар нишләргә. Шунда Аллаһ Тәгалә үзе Коръән китабында әйтә, кемгә күпме мирас тиешле. Шуңа күрә әгәр дә шундый авыр хәл икән, сез муллаларга барып, сез казыйларга барып, алар шушы Коръәндә әйтелгәнчә сезгә күрсәтсеннәр. Чөнки Аллаһ Тәгалә бик хикмәтле итеп, гаделле итеп аны бүлеп куйган. Исән чагында бөтен документын хәл итеп бетерегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студиягә кунакка танылган җырчылар, Татарстанның халык артисты Резидә Шәрәфиева һәм Татарстанның атказанган артисты Рауль Галиевның килүе көтелә. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.